أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين على عباده الذين اصطفى. Benim birinci urazam indi bu kichkina vaqtlarda esda qolgan gailede dini, әти, әни, әби babalar dini bularak alar urazada buldular. Biz kichkina balalar indi turasыбыз килә иде, әти, әниләр ураза тотканда сахар ашаганда. Иң кичкенә инде үзебез әле бик кичкенә вакытта инде бу уразага керәбез, алар белән сахар ашыйбыз. Ул вакытларда шундый авыр заманалар, ашарга да бик төрле нәрсә булмау сәбәпле. Әлбәттә инде сыйр азыклары бар да, сөт катыклар, анда каймак, майлар бар. Менә әти белән әни минем тоталар иде, тары ярмасыннан ботка пешереп. Шушының белән ураза тоталар иде. Хәзер бит инде сахарларда нәрсә генә юк, нинди генә җимешләр, нинди генә ризыклар юк, барысы да бик мул дип әйтәсем килә. Без инде тоже алар белән шулай, без дә тотабыз дип торабыз, сахарны ашыйбыз инде, шуннан соң менә мин беренче тоткан уразам җәй көненә туры килде. Ул кыяштан кыяшка бала кешегә бик авыр бит инде ураза тоту. Менә мин беренче көнне шул тоткан уразамны үзем боздым. Авызыма бер чыдый алмадым, кыяш байыганчы. Авызыма конфет кабып, ошо уразамны боздым. Менә шул хәзердә минем калыбымны борчып тора. Дөрес эшләмәдем бит инде. Ну бер уйлап карасаң, әле без балиг яшендә дә түгел идек. Менә шушылай булды ураза. Инде аннарысын инде үзебезне белә башлагачтан балиг яшенә җиткәч, әлхәмдүлиллаһи, уразаны калдырган юк. Укыган вакытларда ул уразаны безгә торгынлык чорында үстек инде без, торгынлык чорына туры килдек. Ул вакытларда уразаны безгә тутырга мәктәптә укытучылар уразаларны авызга су каптырып, ризык каптырып, шулай иттереп уразада түгел микән дип, шушы уразаларыбызны тикшереп йөриләр иде. Шуңа карамастан без инде шушы уразаларыбызны калдырмадык. Менә мин инде шул уразаларымны әлхәмдүлиллаһи моңарчы калдырганым юк. Яңадан да шушы уразаларыбыз инде Алла Тәала барчабызга да насыйп итсен. Әлхәмдүлиллаһи, тотырга шушы Аллаһ ризалыгы өчен. Ул бит инде бик зур гыйбадәт, бик зур гамәл. Аллаһы Раббыбызның инде Аллаһы Раббыбыз белән бәндә арасында булган гамәл. Менә ул Аллаһы Раббыбыз әйтә, аның әҗр савабын мин үзем генә бирермен ди. Шуңа күрә барчагызга да я Раббым шушы Рамазан шәриф айларына ирешеп, һәммәбезгә дә шушы Аллаһ фарыз кылган уразаларыбызны тотырга насыйп һәм дә мәсәйәр әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.